Таң вакыты. Татар йоклый. Мин йокысыз уянам. Уянам да тилекебек тик бер үзем уйланам. Уйланам, уйыма батамын, тормыймын үзем, ятам. Ятмас идем дә җибәрми. Атадан калган хатам. Хатам тирән, тамры ерак. Бутагы дөнья каплаган. Каплаган да тора-тора хаман. Яфрагын да какмаган. Югыйсә син, эй, татар, бел, бетәсен ди, надан. Бетмә надан, тух яңадан, мәгърифәтле анадан. Бул кеше, тырыш, өмит итмә, хата ул өмит Алладан. И туган тел, и матур.